Исәмсез балалар, бүген без сезнең белән ничек шәхес булырга дигән темага дәресебезне багышлыйбыз. Мәгълүм булганча, кешедә табигый, биологик һәм иҗтимагый башлангычлар бергә яши. Анлы җан иясе буларак, кеше үзенә "Мин кем?" дигән сорау куя. Бу вакытта кеше бик күп билгеләмәләр белән килешергә мөмкин. Алар арасында исем. Мин Айрат, Фәния, Фәридә, Ризван кызы, эшчәнлек төре, укучы, студент, хуҗабикә, сәяси эшлекле, галим уйлап табучы, холык билгеләре, шук, уйчан, үз файдасын кайгыртучан, шәфкатьле, көләч, яисә кызыксынулары, музыка, яисә лирик шигырьләр яратучы, футбол җанаттары, компьютерны яхшы белүче, кеше гадәттә үзен нинди дә булса милләт, мин рус, мин татар, яисә бөтен кешелек вәкиле, мин җир кешесе дип таный. Әмма иң ачык җавап мин кеше. Кеше термины белән җирдәге тереклек ияләренең бер төрен, әйтик, кошлардан, балыклардан, сөйләшүләрдән һәм башка хайваннардан кала атыйлар. Башкача әйткәндә, бу термин гомумән кешелек вәкилен җыелма образны белдерә. Барлык кешеләргә дә хас сыйфатлар бар. Һәр кемнең үз күз төсе, буе, башкаларга аңлаешлы сөйләме, акылы була. Ул җитештерелгән хезмәт кораллары ярдәмендә эшчәнлек алып барырга сәләтле. Кешенең үзе кебекләргә хас сыйфатларын индивид билгеләр дип атыйлар. Бик күпләр арасындагы бер кеше индивид, латинчадан индивидуум, аерым кеше. Индивид кешенең иң гомуми характеристикасы. Индивидлык аңа табигатьтән бирелгән, чөнки аның аерым үзенчәлекләре күбесенчә нәселдән килә. Кешенең бары үзенә генә хас билгеләре дә була. Әйтик, бармак эзләре, тавыш, тембра. Бу үзенчәлекләр шәхси билгеләргә керә. Алар бер кешене икенчесеннән аерырга мөмкинлек бирә. Кешенең әлеге үзенчәлекләрен белсәң, аны башкалар белән бутамыйсың инде. Әгәр кеше үз тотышын белән бүтәннәрдән аерыла икән, аның турында бик үзенчәлекле шәхес диләр. Мондый бәяләмәләр белән аеруча иҗат әһелләре, язучылар, шагыйрьләр, рәссамнар, артистлар, музыкантлар горурлана. Тик кешегә генә хас тагын бер үзенчәлек — шәхес булу. Шәхес төшенчәсе җәмгыять белән тыгыз бәйләнгән. Шәхес җәмгыять өчен әһәмиятле, кирәкле, мөһим дип саналган билгеле бер сыйфатларга, кыйммәтләргә ия була. Җәмгыять өчен әһәмиятле сыйфатларга ия булу гына кешене шәхес итми әле. Моның өчен бу сыйфатларны төрле эшчәнлектә күрсәтә дә белергә кирәк. Эшчәнлектә генә кеше күп санлы рольләргә керә һәм гамәлләр кыла ала. Хезмәт кешесе, гаилә башлыгы, иҗатчы, гаделлек өчен көрәшче рольләре һәм башкалар. Тормыш кыйммәтләре һәм тормыш маяклары. Мин кем дигән сорау очраклы гына тумый. Үзең үзендәге сыйфатларны башкалар белән чагыштыру яшь кешегә кайбер ачышлар ясарга, үзенең эчке һәм тышкы дөньясын күзалларга мөмкинлек бирә. Мин үзем турында уйлаганда, буларны эшли белүем миндә горурлык хисләре тудыра. Уйлыйм да гаҗәпләнеп китәм. Мин шундый гамәлләрне ничек кыла алдым икән? Һәр кеше үзендә яхшы да, начар да сыйфатлар таба ала. Яшь кеше үз турында уйлаганда, үзенең олыгайгач ниндидерәк буласында күз алырга тырыша. Шуңа күрә үсмерлек елларында мин кем соравы хәзерге холыкны түгел, бәлки алдагы мөмкинлекләреңне бәяләү өчен куела. Мин киләчәктә кем булачакмын? Алда мине ниләр көтә? Нигә һәм ничек яшәргә? Әгәр сез тормышыгызны төрле мизгелләрендә үзегезне инде өлкән һәм тәҗрибәле итеп тоясыз икән, акайчак исә бик яшь һәм хәттәки бик кечкенә буласыз килә икән, чынлап та бәя бирү гаять авыр. Нигә яшим мин? Үзенең гәүдәсен, кыяфәтен, холык-фигылен, талантларын, киләчәккә өметләрен бәяләүдән башлап, яшь кешеләр үзләрен тормыш максатларына ирешү сәләтләрен тулысынча файдалану мөмкинлеген бирә торган һөнәр сайлауына сынап карый. Тормыш мәгънәсенә турындагы сорау нәкъ менә шунда туа. Бу сорау гади түгел. Бер яктан аның куелуы бәлиглыкның билгеле бер баскычына күтәрелү турында сөйли. Икенче яктан, еш кына аның калкып чыгуы, үзеңнән канәгать булмау, әйләнә тирәдәгеләр белән мөнәсәбәтләренең катлаулыгы кайчак ялгызлык хисләренә бәйле була. Тормыш мәгънәсенең инде тормышка ашкан нәрсәләр белән, әйтик, табиб яисә артист булуга ирешү, җитәкче кәнәфиенә утыру, нинди дә булса әйберләргә ия булу тәңгел куеп буламы? Барлык кеше дә бәхетле була аламы? Бу турыда сез ничек уйлыйсыз?
Тормыш мәгънәсе һәм кеше бәхете төшенчәләре үзара ничек бәйләнгән? Тормыш мәгънәсе һәм бәхет булар нәрсәнеңдер башы һәм ахыры түгел. Бу юалтулар ачысы һәм уңышлардан туган шатлык хисе тулы кыенлыкларны җиңү юлы. Гомернең һәм чорының кешегә бәхет хисе бирә торган үз мәгънәсе була. Әгәр бу вакытта кеше ялгыз булса, сине аңласалар, шул бәхет шәһәргә кинәт килгән афәттән соң үзеңнән якыннарыңны исән имин күрү бәхет. Әмма бу бөтен гомерне бер бөтен хәрәкәттәге һәм үзгәрүчән үткәнне, хәзергене һәм киләчәкне берләштергән процесс итеп күз аңлау мөмкинлеген һәм зарурлыгын кире какмый. Әгәр яшьлектә ешрак кем булырга һәм нинди булырга дигән уйлар борчыса, өлкәнәйгәч һәм картлык җиткәч дөрес яшәдеме, кулдан килгәннең барысын да эшләдеме дигән сорау беренче урынга чыга. Бу сорауга мәгънәсез һәм әрәмгә узган гомер өчен әрнү һәм оят хису белән җавап бирергә туры килә. Кеше эшчәнлегенең һәрчәк нинди дә булса максаты була. Максатсыз яшәлгән еллар турында ишеткәнегез бардыр бит. Һөнәр сайлау тормышта бик мөһим урын алып тора. Булачак һөнәрегездән нәрсәләр көтәсез? Шуларның исемлеген төзегез. Ул түбәндәгеләрдән торык кебек тоела. Үзең өчен кызыклы һәм башкалар өчен файдалы эш табу. Яхшы эш хакы, хезмәттәшләрне ихтирамы, үз сәләтеңне һәм мөмкинлекләреңне ачу. Аз дип әйтеп булмый моны. Ә хәзер бу исемлектән әһәмиятсезрәк дип саналган пунктларны сызып карагыз. Балачактан ук нинди һөнәр сайлашагыңны белү яхшы. Моның сәбәпләре төрле. Берәү гаилә традицияләрен дәвам итә, башкасы балачактан машина детальләре белән мәш килә, җыя, сүтә һәм шуннан рәхәтлек таба. Өченчесе кешегә уйласы да юк. Ул яшәгән шәһәрдә яисә поселокта бердән-бер завод булганлыктан ул шунда эшләячәк. Әмма һөнәр сайлаганда кем булырга дип баш ватучылар барыбер күбрәк. Сайлаган һөнәрнең өмет ниятләренә һәм мөмкинлекләренә туры килсен өчен байтак тырышырга кирәк. Беренчедән, һөнәрнең турында хәбәрдар булу таләп ителә. Күбрәк белгән саен, ул мәгълүмат дөресрәк һәм төгәлрәк булган саен, эштән күңелен кайту мөмкинлеге шуның кадәр азрак була. Һөнәр турындагы мәгълүматны махсус белешмәлекләрдән, китаплардан, һөнәри юнәлеш бирә торган махсус хезмәт оешмаларыннан табарга мөмкин. Икенчедән, футурологларның киләчәкне фаразлау белән шөгыльләнүче белгечләр фикеренчә, 21-нче гасырда җитештерү технологияләрен тамырдан үзгәреше нәтиҗәсендә кешеләр үз гомерләре эчендә белгечлекләрнең берничә тапкыр алыштырырга мәҗбүр булачаклар. Һөнәр сайлауга караганда үз сәләтегезне куллану юнәлешен һәм өлкәсен билгеләү мөһимрәк булып чыга. Һөнәри эшчәнлек өлкәләрен түбәндәгеләргә булу кабул ителгән. Кеше техника, монда хезмәтнең төп предметы, техник системалары, матди объектлар, энергия төрләре. Кеше табигать хезмәтнең төп предметы буларак, бу очракта үсемлекләр, хайваннар һәм микроорганизмнар күздә тотыла. Кеше билге монда хезмәтнең төп предметы шарты билгеләр, саннар, кодлар, чын һәм ясалма телләр, мәсәлән, компьютер теле. Кеше бу өлкә кешеләр белән эшләүгә, төркемнәргә, коллективларга юнәлтелгән. Кеше сәнгать образы. Бу өлкә төп предмет буларак сәнгать образларын аларны төзү шартларына куллана. Өченчедән, һәр кеше дә үз һөнәрендә данлы, күренекле шәхескә әверелеп китмәячәген яхшы аңларга тиеш. Уңышлар һәм дан шөһрәт һөнәргә үзеннән үзен өстәп бирелми. Һөнәрләргә монда бер була, бер бетә, ә уңышларга тырышлар һәм булдыклар ирешә. Һөнәрне дөрес сайларга белгечләрнең профессиональ киңәшләре ярдәм итәргә мөмкин. Кайбер һөнәрләр өчен кешенең тавышка һәм яктылыкка реакциясе тизлеген, нерв реакциясының дәвамлыгының бик төгәл билгеләргә кирәк була. Бу исә махсус җайланмалар һәм приборлар ярдәмендә генә мөмкин. Һөнәрне дөрес сайлаудан кала тормыштагы максатларга ирешү өчен кешенең иртән теләп эшкә килүе, ә кичен шатланып өенә кайтуы да гаять мөһим. Тормышының төрле дәверләрендә кешенең гаилә, уңайлы тормыш шартлары, якыннарның җан җылысы яңлавы бик кирәк. Гаиләдә кеше шәхес буларак ачыла. Шәхеснең һичшиксез һәр нәрсәгә үз карашы була. Башкача әйткәндә, дөньяга карашы, мировоззрение булмаса, кеше шәхес була алмый. Дөньяга кешенең анда тоткан урынына тормышы һәм эшчәнлегенең мәгънәсен карашар системасы дөньяга караш төшенчәсе белән билгеләнә.
Ягъни булар барысы да иң беренче чиратта идеялар, тормышта иң зур кыйммәткә ия булган нәрсәләр, дөньяның һәм кешелекнең билгеле бер картинасын күз алдына китерә торган гомуми характердагы карашлар. Шәхес булуга дәгъва кылган һәркемне шундый карашлар системасы була. Кайберәүләрнең карашлар системасын кешелекнең зур кыйммәткә ию булуына инану, башкаларга гадел һәм кешелекле караш, гомум мәнфәгатьләргә хезмәт куярга теләк белдерү билгели. Мондый кешеләр тормышны ихлас ярата, күтәренке күңел белән яши, гүзәллекне күрә һәм аңлый белә. Алар ахлакый принципларга, матурлык идеалларына нигезләнеп яшиләр. Башка берәүләр бәхетен үз йортлары, якыннары һәм туганнары үзенең тыныч һәм рәхәт яшәве белән шикләнгән тар дөньясында таба. Көн күреш мәшәкатьләре, бурчулары аларның тормыш мәгънәсен тәшкил итә. Булар яшәү мәгънәсе турындагы мәңгелек сораулар белән баш ватмый. Өченче төр кешеләр мин дигән дөньяларыннан читтә бер нәрсә дә күрми. Башка кешеләрне үзенеке белән бер тигез хукуклары һәм мөмкинлекләре булуын танымый. Мондый кешеләрнең дөньясы мин дигән бердән-бер кояш тирәсендә әйләнә. Аларның дөньяга карашы үз мәшәкатьләре һәм казанышлары белән генә шикләнә. Карашлар системаларының шушы барлык төрләре җәмгыятькә янәшә яши. Дөньяга карашларның төрле якларына кагылышы төрле фикерләр бар. Әмма дөньяга карашларның байлыгы, төрлелеге җәмгыятьнең үсешенә, кешенең шәхес булып җитлегенә, аның кабатлыгынмас рухи дөньясына, барлыкка килүгә әтергеч ясый. Кеше ничек шәхес булып җитлегә? Бу процесс тормыш дәвамында 3 төп фазаны уза. Беренче фаза теге яисә бу төркемдәге нормаларны әхлакый белем алу, җитештерү һәм әлеге төркемнең башка агъзалары кулланган ысуллар һәм чараларны үзләштерүдән гыйбарәт. Бу фазада кеше төркемнең тормыш эшчәнлеге өлгеләрен күчереп ала, башкалар кебек була. Әлеге фазаны җайлашу, адаптация, латинча адаптация дип атарга мөмкин. Икенче фаза индивидуальләшү фазасы буларак билгеләнергә мөмкин. Аны асылы кешенең үз индивидуальлеген күрсәтер өчен чаралар һәм ысуллар эзләвендә. Бу вакытта барлык эчке ресурслар туплана. Бу фазада шәхес өчен аның индивидуаль үзенчәлекләрен күрүләре, танулары һәм тиешенчә бәяләүләре мөһим. Өченче фаза интеграция. Кеше бу фазада үзенең индивидуаль үзенчәлекләрен яхшырак кулланырга омтыла. Ул бер бүтән булган төркемнең, берлекнең, барлык җәмгыятьнең бер кисәге була. Бу фазаларның һәрберсе кешегә шәхес булып җитлегергә ярдәм итә. Аның әһәмиятле сыйфатларын тагын да камилләштерә. Кыенлыкларны җиңү һәр фазада шәхеснең чыныгуына китерә. Шәхес булып җитлегү юлындагы кыенлыкларны кеше бу процессның закончылыкларын аңлап, үз мөмкинлекләрен дөрес бәяләп, төркем таләпләрен дөрес күзаллап, дөрес ахлакый гамәлләр кылып үзә ала. Кешегә шәхес булып җитлегергә кем ярдәм итә? Кешенең шәхес булып җитлегү барып җәмгыятьтә генә мөмкин була. Бу процесста аңа бик күп факторлар ярдәм итә. Галимнәр буларны социальләшү агентлары, шәхес булып җитлегү процессын социальләшү дип атыйлар. Социальләшү агентлары арасында кешенең иң тыгыз аралашкан даирәсенең, гаиләсен, туганнарын, яшьтәшләрен, дусларын аерып күрсәтү кабул ителгән. Барлык бу затлар билгеле бер рәвештә аның карашлары, инанулары, тормыш мәгънәсен тәшкил итә торган нәрсәләр турында күз алулары барлыкка килүгә йогынты ясыйлар. Шул ук вакытта бу йогынты төрле булырга мөмкин. Гаиләдә урнашкан билгеле бер яшәү рәвешендә гадәтләргә, традицияләргә кеше бөтен гомере буена туры кала. Әгәр бер яшәү рәвеше кешенең җитлегүенә тискәре йогынты ясаса, шәхеснең үзәге сынарга яки киресенчә ул әлеге начар шартларга каршы торып чыныгырга мөмкин. Кешенең турыдан туры аралаша торган даирәсе, аның иң якын тирәлегендәге затлар беренчел социальләшү агентлары дип атала. Икенче социальләшү агентлары кешенең формаль, турыдан-туры мөнәсәбәттә булган тирәлеген кертәләр. Җәмгыятьтә аерым функциялар башкарып, алар кешегә хокук бозмый торган, җәмгыятьтә хуплана торган тәртип нормаларын үзләштерергә булышалар. Мондый социальләшү агентларына мәктәп, армия, дәүләт, дини оешмалар, мәсьәлән мәгълүмат чаралары, сәяси партиялар, иҗтимагый оешмалар керә. Балалар өчен гаилә һәм тыгыз аралашу тирәлеге нинди мөһим роль уйнаса, булар барысы да өлкәннәр өчен шундый ук әһәмияткә ия була. Кешенең социальләшү процессы аның җәмгыятьтә төрле рольләрне һәм нормаларны үзләштерү дәвамында бөтен гомере буена бара.
Ничек шәхес булырга темасы буенча теория өлешебез тамам. Практика өлешендә күрешербез.